Галәмнәрне юктан бар итүче, барчаларыбызга тәрбия бирүче бер Алла Аззә вә Җәлләгә хәмд вә сәнәләребез, мактау, котлауларыбыз булса иде. Һәм дә аның сөекле Расүленә, пәйгамбәребезгә Мөхәммәд Мостафа аләйһиссаләтү вәссәламгә күңел түрдән чыккан салават шәрифләре булса иде. Дөреслектә, Аллаһ Тәгалә бар, Аллаһ Тәгалә бер, Аллаһтан башка ма'буд билхак юк, шуңа без гуаһлык бирдек, шәһадәт китердек, Әшһәдү ән лә илаһә илляллаһ вә әшһәдү әннә Мөхәммәдәр Расулуллаһ дип әйттек, әлхәмдүлилләһ, без мөселманнар. Инде әүвәлән бу вәгазем, нәсыйхәтем үзебезгә, үземә һәм дә икенчедән сезләргә. Барыбыз да без беләбез, Коръән Кәримдә аять кәримәләр, аларның тезелешләре бер дә юкка гына шул тезелештә түгел һәм бер дә юкта юктан гына шул тәртиптә бармыйлар. Әйе бит? Мәсәлән, тыңлагыз шул аять кәримә. Бисмиллаһир рахманир рахим. Вә када раббука әллә тәгъбуду илля иййа вә билвалидәйни ихсана имма яблуганна гыйндәкәл кибра әхәдүһүмә әү киләһүмә фәлә тәкул ләһүмә уф вә лә тәнһәрһүмә вә кул ләһүмә каулән кәримә. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә бу аять, бу аяти кәримәдә нәрсә ди безгә? Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә боерды аңарга гыйбадәт кылырга. Намаз, ураза, зәкят, хаҗ, башка гыйбадәтләр, зикерләр булсын, Аллаһ Тәгалә гыйбадәт кылырга боерды һәм дә фәкать аңарга гына. Фәкать анырга гына гыйбадәт боерды һәм дә инде икенче, беренче әйбер шул иде, беренче ягында, икенче әйбер Аллаһ Тәгалә әйтә, "Ва бил валидәйни ихсана". Ата-анага ата-анага яхшы мөнәсәбәттә булу, яхшылык кылу, шәфкать, мәрхәмәтлелек кылу. Әгәр дә, дип әйтелә аять кәримәдә, алар олы яшьтә булдылар икән, картайдылар икән, берсе яки икесе дә, аларга уф та дип әйтмә, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Уф! Уйлап карагыз әле. Аллаһ Тәгалә алай алай гына түгел, уф та дип әйтмә, ди ата-аналарыбызга. Вә лә тәнһәрһүмә вә кул ләһүмә каулән кәримә. Ягъни фәкать аларга яхшы сүзләр генә әйт, ди. Менә, әлхәмдүлилләһ, шөкер, кайсыбызның ата-аналарыбыз бар. Кайсыбызлар, кайсыбызларыбызның бакый дөньяга күчтеләр. Әмма дә ләкин кемдер без үзебез ата-ана юк. Әйе бит. Һәм дә инде менә кемнең ата-аналары бар, хәтта ди Аллаһ Тәгалә әйтә, аларга уф та дип әйтмәгез, ди. Ислам динебездә ата-ананың хагы шундый зур дәрәҗәдә. Иң беренче дәрәҗә булса ул Аллаһ һәм ана гыйбадәт кылу, икенче дәрәҗә, шуннан соң ата-анага яхшы мөнәсәбәттә булу. Уйлап карагыз әле, җәмәгать, менә нинди зур әйбер. Нинди зур әйбер. Берсеннән берсе булмый. Әгәр дә без Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылабыз икән, ата-анабызга начар мөнәсәбәттә икән, анардан ни файда? Аллаһ Тәгалә бит икесен дә әйтте бит. Гыйбадәт кылыгыз һәм ата-анага яхшы мөнәсәбәттә булыгыз диде. Инде Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм сораганнар сахабалар, Я Расуләллаһ, эй Аллаһның илчесе, иң яхшы гамәл нинди гамәл? Нинди нәрсә иң яхшы гамәл? Нинди яхшы гамәл беләсең, я Расуләллаһ, безгә әйт инде, дип сораганнар сахабалар. Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм җавап бирә, инде вакытында укылган намаз. Ягъни каза калдырмыйча, үз вакытында. Һәрбер намазның вакыты бар, шунда укып калырга өлгерергә кирәк. Сахабалар туктамадылар, тагын сорыйлар, Я Расулаллаһ, икенчесе нәрсә, тагын нәрсә бар? Яхшы гамәлләр, Пәйгамбәребез әйтә, ата-анаңа карата мәрхәмәтле бул. Колак карагыз әле. Беренчесе намаз булса, бу дөньяда, икенчесе ата-анага яхшы мөгамәләдә, яхшы, мәрхәмәтле, шәфкатьле булу. Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи ва сәлләм әйтә. Бу хәдистән, җәмәгать, без күрәбез ки, шәһадәт китергәннән соң, Әшһәдү ән ла илаһә илляллаһ дигәннән соң, инде иң мөһим әйбер, ата-ананы хөрмәтләү. Башка аять кәримәдә, Ниса сүрәсендә әйтелә, 36 нчы аятендә Аллаһ Субхану тәгалә әйтә: "Ва'будуллаһа ва ла тушрику бихи шәй'a ва бил валидәйни ихсана". Уйлап карагыз әле. Бер Коръән һәм дә ата-ана турында ничә сүз? Ничә аять? Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылыгыз, тиңдәш куймагыз дип әйтә, тиңдәш куймагыз. Вә лә тушрику бихи шәй'a, ягъни тиңдәш куймагыз. Вә бил валидәйни ихсана. Җәмәгать тәфсир китапларында һәм дә шундый хадис шәриф бар, беләбез бит инде. Пәйгамбәребез әйтә, Мин сезне, ди, ягъни сахабаларга, мөселманнарга әйтә инде, мин сезне тиңдәш куюга, ширкка төшүегезне курыкмыйм, ди. Ягъни сез моны эшләмәссез, ди, әмма дә ләкин башка төрле ширк булыр, башка төрле тиңдәш кую булыр. Ягъни мөселманнар кемнәр булырлар? Инде акчага табынырлар, балаларга табынырлар, хатыннарына табынырлар һәм дә башка-башка дөньяви Малларга табынырлар. Ягъни бу шулай әйбер. Һәм дә Аллаһ Тәгалә әйтә, Вә лә тушрику бихи шәй'a. Ягъни тиңдәш куймагыз. Вә бил валидәйни ихсана. Һәм ата-анага яхшы мөнәсәбәттә булыгыз. Яхшылыкта, хәсәнәттә булыгыз ата-анага дип. Ягъни бу икенче аять кәримә. Ә андый аять кәримәләр Коръәндә дистәләгән. Әгәр дә тәфсирләргә карасак, күп җирләрдә ата-ана турында бар. Уйлап карагыз әле. Инде Аллаһ Тәгалә үзе боера безгә ата-аналарыбызга изгелек кылырга. Инде менә ошбу мөбарәк җомга көнне, мөбарәк җомга көнне, бу көнне Аллаһ Субхана Тәгалә догалары кабул итә торган көн. Бу көн пәйгамбәребез әйтә, иң яхшы көн, кояш чыккан иң яхшы көн дип җомга көне дип әйтә пәйгамбәребез салләллаһу алейһи ва сәлләм. Һәм дә инде ата-аналарны хөрмәт итә торган көн. Бүген без искә төшә тиешбез, шалтыратырга тиешбез, барып күрергә тиешбез туганнарны. Инде бәлки кемдер авылдан бар икән монда, беләбез, элек заманда, инде революциягә кадәр инде, җомга көнне кешеләр үз барча туганнарын күреп чыкканнар. Инде бәйрәм көн бүген дип, инде туганнарына барганнар, әти-әнисенә барганнар, аларның хәлләрен белгәннәр. Пәйгамбәребез әйтә бит, тәмле, тәмле ризыклар ашатыгыз дип әйтә. Тәмле ризыклар ашатканнар, уйлап карагыз. Һәм дә инде менә ана кеше, ана, 9 ай дәвамында үзенең карынында безне тота. Шулай бит, барчабыз да ана, анадан чыккан кеше. Аннары соң ничә айлардан буе, ничә еллар буе безне имезә һәм дә инде тәрбияли. 20, 25, кемдер 40 яшенә кадәр тәрбияли. Уйлап карагыз, аналар. Ташланмый. Инде бар шундый риваятларда килә, Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең 100 рәхмәте булса, 100 рәхмәтеннән берсен җир йөзенә иңдергән дип. Шуңа күрә генә аналар мәрхәмәтле, шуңа күрә генә бияләр үзләренең балаларын таптамыйлар дип әйтелә. Инде шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, ягъни аналарда Аллаһның рәхмәте бар. Шуңа күрә алар нинди, баласы нинди булса да, аналар яраталар үз балаларын. Әйе, бу табигый әйбер. Һәм дә инде безгә ата-ананы хөрмәтләү ул намаз кебек, ураза кебек фарыз, фарыз гамәл. Фарыз ул безнең өчен. Ваҗиб, фарыз. Хөрмәтләмибез икән, хәлебез начар. Инде бер заман беләбез, ишеткәнегез бардыр, сира укыганыгыз бардыр. Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм янына киләләр дә әйтәләр, Я Расуләллаһ, бер сәхабә үлмичә ята, үләлми. Шәһадәт китерә алмый, китерә алмый, дип. Расулулла саллаллаһу алейһи ва сәлләм шул кеше янына бара да карый, кеше авыр хәлдә, ул сахабасы авыр хәлдә. Сорыйлар, сорый пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм, моның, бу кешенең ата-анасы дөньядамы, тереме дип. Нәрсә була? Анасы тере, анасы бар. Анасын китерегез ди. Анасы килә дә әйтә, Я Расулаллаһ, бу бала мине бик хөрмәтсезлеккә калдырды. Бу бала мине кимсетте. Әйе бит, мин аны беркайчан да гафу итмим, дип әйтте. Болай карагыз әле. Шуннан соң Расулулла саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, Син, ди, телисеңме үз балаңны җәһәннәмгә. Җәһәннәмгә бәрергә ди. Җәһәннәмгә бәрергә, утка бәрергә дип телисең, шулай гына телисеңме ди. Ана әйтә, миңа барыбер ди. Уйлап карагыз әле, ана шулай әйтә, миңа барыбер ди. Шундый каты кимсеткән, авыр кимсеткән. Шуннан соң пәйгамбәребез әйтә, утыннар җыегыз ди. Яндырабыз хәзер моны ди. Ягъни бу дөньяда янсын, кыямәттә җәһәннәмдә янмасын ди. Шуннан соң ананың шунда гына ананың йөрәге йомшара. Уйлап карагыз әле. Инде беләбез, ата-аналарыбызның догалары кабул була. Шуңа күрә бу дөньяда да, ахирәттә дә ни булганыгыз, инде күп әйбер ата-анадан тора. Инде бер заман күбегез ишеткәнегез бар, әмма дә ләкин сөйлим, яшиләр икән, инде бу бер әкият кебек. Әмма дә ләкин бик безнең өчен бик әһәмиятле. Яшиләр икән бер гаилә. Карт бабай, улы, килене һәм кечерәк оныкчыгы. Оныгы. Шулай иттереп, бабай картайган, кулында кашык тормый, савыт-саба тормый, вата. Иң беренче иттереп моңарга теге одноразовый савыт бирделәр. Шулай бит. Һәм дә инде икенчедән, аны инде башка кешеләр белән ашатмадылар. Бергә утырып ашамадылар. Аерым бер нүешкә куеп, шунда ашый иде ул бабай. Килен түзә алмады, әйтте үзенең иренә, Итеп бәр, югат, күрәсем килми, дип, ире тыңлады. Шулай иттереп, аннары соң моны кыш көне була, чанага утырталар да, баласы белән итәләр тауга. Таудан өстән җибәрәләр бабайны, шуыталар. Бабай шуып төшә, оныгы артыннан китә. Әйе, сез уйлыйсыз инде, бабайны жәлләгән дә юк. Нәрсә, нәрсәсен төшә? Чана өчен. Чананы алырга төшә артыннан. Чананы ала да, әтисе әйтә инде, улым калдыр, кирәкми ул, дип әйтә. Кирәкми, яңаны алам сиңа, ди. Шуннан соң бала әйтә, әти, син картайганнан соң, сине Төшерергә кирәк була бит, ди. Уйлап карагыз әле, менә без дә, җәмәгать, ата-аналарга нинди мөнәсәбәттә булабыз, безнең балаларыбыз да безгә шул мөнәсәбәттә булалар. Бер заман Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи ва сәлләм сорыйлар, Я Расулаллаһ, я Расулаллаһ, миңа кемгә күбрәк итагать итәргә, кемне күбрәк тыңларга? Пәйгамбәребез әйтә, анаңны дип әйтә. Анаңны тыңларга кирәк, әниеңне. Бу кеше тагын сорый, я Расулалла, тагын кемне? Анардан соң кемне? Анардан соң әйтә, әниеңне ди. Өч тапкыр сорый, әниеңне ди. Дүртенчесендә генә әйтә, әтиеңне ди. Булат карагыз әле. Булат карагыз, нинди зур әниләрнең һәм әтиләрнең зур дәрәҗәләре. Хөрмәтле мөселманнар! Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын алырга теләгән, Кыямәт көнендә котылуга һәм җәннәтнең югары дәрәҗәсенә ирешүгә өмет иткән һәркем Аллаһыга итагатьле булсын. Гамәл дәфтәрләрегезне изге гамәлләр белән тутыру тутыру өчен зур әҗер-саваплар алырга омтылыгыз. Пәйгамбәребез Мухәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләм күрсәткән туры юлдан барырга тырышыгыз. Чөнки ул безне изгелеккә, шул исәптән әнигә, әтигә карата да игелекле булырга өнди. Әмма без беләбез, Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм ятим үсә. Шулай бит? Әтисе инде ул шундыйчак инде мәрхүм була. Әнисе моңарга 6 яшь булган вакытта инде Мәдинәдән ерак түгел бер авылда үлеп кала. Анда дәфенләнә. Уйлап карагыз әле. Һәм дә пәйгамбәребез галәмнәргә рәхмәт итеп иңдерелгән кеше. Аллаһ Тәгаләнең иң лаеклы кешесе, пәйгамбәрләрнең пәйгамбәрләре, имамнарның имамы, инде кешеләрнең пәйгамбәре дөнья өчен җибәрелгән, ул ятим булып үсә. Аллаһ карагыз әле. Һәм дә пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм балаларны да шуңа күрә ярата. Ник дисәгез, ул үзе ата-анасының җылылыгын сизә алмаган, башка балаларга ул җылылык булсын дип әйтә. Менә һәм дә инде менә җәмәгать сез үз балаларыгызны алып киләсез мәчетләргә, җомга намазларына, әйе, укыйбыз, бергәләп нитәбез, бергәләп гыйбадәт кылабыз, әмма дә ләкин җәмәгать шундый әйбер, әгәр дә инде балаларыгыз. Ул бала бик кечкенә икән, әй бит, нәрсә икәнен аңламый икән, башлары комачаулый икән, алып килмәвегез хәерлерәк. Кемдер намаз укый, монда кемдер Аллаһ Тәгалә монда гыйбадәткә килә, ә инде ул бала комачауларга булдыра ала. Шуңа күрә өйдә калдыруыгыз хәерлерәк. Әмма дә ләкин үскән икән, инде нәрсә икәнен аңлый, сезне тыңлый, тәрбиясе бар, ул вакытта бернинди дә зыяны юк. Һәм дә инде менә, җәмәгать, пәйгамбәрләрнең догалары, без беләбез, кабул була. Шулай бит? Пәйгамбәрләрнең догалары кабул була. Һәм дә инде менә Коръәндә укысак, Коръән телендә укысак, күп пәйгамбәрләр дога кылар ничек? Я Раббым, әтиемне яки әниемне, яки икесен дә гафу ит дип. Күпме дога? Мәсәлән, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә мөселманнарга шундый шундый доганы өйрәтә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Вахфид лахума җанаха зулли минар-рахма ва кул раббирхамһума кама раббаяни сагыйра. Ягъни, нәрсә ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә? Инде мәрхәмәтлелек, шәфкатьлелек, яхшы мөнәсәбәт Канаты җәй әти-әниегезгә, ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Һәм дә, Вә кул раббирхамһумә кәмә раббаяни сәгыйра. Һәм дә әйт, Әй Раббым, әй минем Аллаһым, мине кечкенә чагымда Ничек ата-аналарым миңа карата мәрхәмәтле иде, алар син дә аларга мәрхәмәтле бул, дип дога кыл. Менә, җәмәгать, шул доганы өйрәнегез һәм һәрбер намаздан соң кабатлагыз, Раббирхәмһумә кәмә раббаяни сәгыйра, Раббирхәмһумә кәмә раббаяни сәгыйра, бик җиңел дога. Ә инде без һәрбер намаздан соң әти-әниләребез өчен сорамасак, Нинди мөселман булабыз инде? Нинди мөселман булабыз, әгәр дә намаздан сорамасак әти-әниләребез өчен? Һәм дә инде менә, мәсәлән, Нух алейһиссәламнең догасы. Нух алейһиссәлам да үзенең әти-әнисе өчен сораган. Раббигъфирли ва ливалидайя ва лиман дахаля бәйтия муъмина. Ягъни, Я Раббым, мине гафу илә һәм дә минем әти-әниемне гафу илә. Нух алейһиссәлам шулай сораган. Мәсәлән, Ибраһим алейһиссәлам ничек сораган? Раббигъфирли ва ливалидайя ва лилмуъминина яума якумул хисаб дип. Һәм дә сез укыганыгыз бардыр Коръәндә Вагъфир ли әби дип әйтә. Ибраһим алейһиссәлам. Атамны гафу ит. Атамны гафу ит. Уйлап карагыз әле. Пәйгамбәрләр, пәйгамбәр буларак, үзләренең ата, ата-аналары өчен сораганнар. Туганнары өчен сораганнар. Һәм дә инде без, мосылманнар буларак, инде ошбу җомга көнне һәм дә башка көннәрне дә инде үз ата-аналарыбыз өчен сорыйк. Ата-аналарыбыз Аллаһ Тәгалә гафу итсен. Һәм дә инде әгәр дә ачу-кинәләребез булса, шалтыратыпмы яки барыпмы, Әни, әти, гафу ит дип әйтү кирәк. Туганнарым, гафу итегез мине дип. Ник дисәгез, менә шундый татарларның бәетләрендә әйтелә. Шундый бәетләр бар. И Раббым, Аллаһым, миңа җәннәт насыйп булыр микән? Исемдә юк, әмма бәлки шундыйрак. Насыйп булыр сиңа җәннәт, ата-анаң разый булса.